Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Алмаз абый, менә сатирик кеше ул бит инде гадәттә тәнкыйтьли. Тәнкыйтьли икән, димәк, ул бу дөньядан риза түгел, килешеп бетми андагы тәртипләр белән. Сез уйлаган идеаль дөнья нинди ул? Без уйлаган дөнья ул, беләсеңме, ничектер без әкият укып үскән балалар, малайлар, уйнап-көлеп кенә тормыш кыенлыклары да хәзер искә алына, ниндидер бер әкияти, күңелле тормыш, матур тормыш, гаҗәеп гүзәл дөнья итеп күз алдына китергән. Менә шушы яшькә җиткәч, ул бер чыннан да бер рәхәтлек, шундый чор булган икән, шундый гүзәл икән безнең матур дөньябыз, шундый истәлекләр белән яшибез. Ә шулай да чын тормышта, менә безнең, сез бит инде мине юмор, сатира өлкәсендә хезмәт итә торган кеше итеп таныйсыз. Ул бөтенләй икенче төсле тоела безгә. Әйе, авыр тормыш э, дип уйлыйбыз. Ләкин шуннан менә минем өчен, әйтик, э, сатирик өчен, юморист өчен шул авырлыклардан чыгу, менә ничектер җаен табу, шуннан э, нидер рәхәтлек табу минем өчен кызыграк. Әлбәттә, үзгәртәсе килә, шул хәтле нык үзгәртәсе килә дөньяны. Җайлы гына кебек үзгәрешләрне ясап буладыр кебек. Безгә, гади кешегә, моннан җайлы гына күренә кебек. Әйе, теге эшне болай итсәң, әйбәтрәк түгелмени инде? Бу эшне болайрак итсәң, җайлырак түгелмени инде? Нигә аны шул хәтле катлауландыралар? Ни өчен безгә менә гади халыкка мөнәсәбәт бик әллә ни түгел? Нишләп без болай яшәргә кирәк шушындый бай илдә? Тагын да матуррак яшәү өчен әйтәм инде бу сүзләрне. Илебез матур бит, илебез күркәм, мондый табигате булган, мондый халкы эшчән булган илләр Байтактыр ул, әмма ләкин безнеке кебек юктыр ул дип уйлыйм. Мин һәрвакыт үземнең авылны искә төшерәм дә, үзебезнең авылдашларыбызны, бөтенесе дә шундый ниндидер сатира белән коралланган кебек алар, шул хәтле матур җавап бирә алар, шундый ни күңелле, җанлы, җылы җанлы алар барысы да. Минем барлыкта, барлык җирләрдә шундыйрак халык тыр дип тә уйлыйм мин. Бер дә башка җирдә алай түгелдер дип уйламыйм да. Һәм э, безнең авылдагы кешеләр кебек барлык дөньядагы кешеләр дә шулайдыр кебек тоям һәм шулай булсын иде дим мин. Ләкин менә килеп терәләсең дә үзеңнең хезмәт иткән вакытта дусларыңа карыйсың. Иртә белән инде э, очрашкан вакытта ук без инде бу яшьтә хәзер нинди дару кабасың, э, нинди менә теге җирең авырта, бу җирең авырта, нинди дарулар. Элек, элегрәк инде кеше бакча алган вакытта мин уйлый торган идем, э, ниндидер сөйләшә торганнар, шуны кызып-кызып сөйләшәләр, мин кызыга идем дә, э, хәтта аларның сөйләшүенә керелергә, аралашырга. Ләкин минем бакча юк иде. Ул вакытта инде кемнеңдер бакчасына яз көне барып карасалар, кемнәрдер кергән анда, уже кемнәрдер анда кәстрүлләрне, калакларны урлап чыгып киткәннәр. Әле мин шул вакытта да уйлый идем, Эх, минеке дә булса, минекенә дә керсәләр, шулай болар арасына кереп, сөйләшеп утырасы килә, менә сөйләшәсе килә шул турыда. Бакча булды, керделәр, ие. Э, мин дә инде кушылып сөйләшә башладым. Кызык бер карасаң, әйе. Безнең дөнья бит бу, бит. Безнең дөнья бит ул. Бу э, ниндидер безнең җәмгыятебездә булган кимчелекләр дә ул. Әмма ләкин без шундагы кешеләр, без шул, шул э, хәлләр белән аралашып яшибез. Аннан соң инде менә төрле эштә эшлисең, төрле эштә эшләгән вакытта Әйтик, мин беренче эшләгән вакытым, иң беренче мине беренче хезмәт юлым балта остасы булып бригадага, танкодромда бригадага беркеттеләр. Такта ташырга куштылар. Бишенче этаж, иң ул вакытта биш этаждан артык биек йортлар юк иде. Такта ташыйм көне буе, тырышам, тырышам. Бер ай үткәч, миңа акча бирәләр дип уйлыйм инде мин. Ләкин миңа акча бирүче булмады, чөнки мин әле балта остасының өйрәнчеге генә булып эшләгәнгә күрә, мин ни, миңа инде бригадир кеше акча биреп тормады. Башка кешеләргә әйтмәдем ул турыда, дус, андагы эшчеләргә, өлкән абыйларга. Ләкин миңа инде китергә булдым инде мин. Ләкин шунда менә килеп чыга ниндидер, аһа, болай икән бу. Мин бит уйлаган идем инде, балта өстәсе булып эшләсәң, төзелештә, миңа тизрәк бирәләр фатир дип. Үзең төзисең бит чөнки. Үзең төзисең, әйе бит. Үзең төзегәч, үзең генә булырга тиеш дип уйлыйсың инде фатирны. Ләкин алай түгел икән. Энекәш диделәр миңа өлкән агайлар, 25 ел эшләгән әле без, эшли торган кешеләр, әле һаман фатирыбыз юк әле безнең дигәч, башка кайгы төшә башлады инде. Аннан соң инде шуннан соң филармониядә эшләргә туры килде җырчы булып. Көн, иртә яз көне китәсең, Көзге уңышны җыеп алгач кына бригада белән 90-120 концерт куеп кайтып керәсең, әйе, акча тутырып бирәләр. Шул айларда бурычка алган акчага ны түләргә генә җитә. Монысы да бик кызык икән. Миңа тормыш, ага, тормыш бик кызык икән. Әйе, тагын китәргә кирәк, чөнки бурычларны биргәннән соң бер тиен дә акча калмый икән. Ага, бик тә нитеп умырылып рәхәтләнеп теге түләмиләр икән акчаны, анысы да беләсең. Кая гына барсаң да, менә телевидениедә эшләгән вакытта да шундый ук матур-матур-матур тапшырулар эшләргә тырышасың. Ләкин аның халык, халык белән инде шул хәтле мактыйлар, халык сине кулларны кысалар, шул хәтле шәп чыккан диләр. Мин инде тырышасың татар милләтебезне күтәрү өчен, аның байлыгын, аның фольклорын күрсәтәсең килә, җырларын күрсәтәсең килә. Шул хәтле бирелеп, шул хәтле җан кузгатып, күңел күтәренкелеге белән эшлисең. Аның әле көнләшүчеләре дә булып чыга анда, таяк тыга башлыйлар икән. Мин зарланып утырмыйм, борчылмагыз. Ну, аның кызыгы, кызыгы бар шунда менә. Тормышны өйрәнү. Аннан соң инде укыту, театр училищесында шулай ук, укытып йөрисең, көн-төн, көн-төн укып йөрисең, аның зарплатасы да әле Пүчтәк кенә икән, әйме. Мин инде директорга әйтергә туры килде. Син мине җибәр, мин сиңа үзем акча түлим, диергә туры килде. Мондый, бу икенче, өченче ягы. Аннан соң инде менә мәдәният өлкәсендә дә клуб директоры булып та эшләргә туры килде. Анда да байтак план сорап интектерәләр иде. План сорыйлар, ләкин аның планның үтәлешендә шундый ел саен отчет бирәсең. Отчетта һәрвакыт өстәргә кирәк, күпме кешегә син хезмәт куйгансың. Әйе, безнең дүртенче категория комсомольск клубында инде еллар үткән саен миңа хәтле өстәгән халык санына хезмәт итү төп бурычыбыз икәнне белгәннән соң, миңа ел саен инде теге Хезмәт сараена баргач, отчет биргән вакытта әйтәләр, әйдә тагын 100 генә кеше булса да өстәп куйыйк әле, тырышып эшләгәнсең, эшләгәнең күренсен дип. Ул инде сан, беләсеңме, безнең республикабызның халкыннан да артып киткән, һаман өстидер. Бу бит кызык бит. Менә шулай итеп юморист буласың әкренләп, әкренләп, әкренләп. Бу тормышка карый-карый, бата-бата, типкәли-типкәли үзеңне. Менә бу кызыклар барга һәм юморист булмыйча һич мөмкин түгел. Минем иң зур уңышым, әйтик, мин бу нигә караганда, музфакта, музыка факультетында укыганда дип уйлыйм мин. Инде андагы мөгаллимнәр, укытучылар миңа шундый ук Укытучыларым да шулай ук минем кебек студент кеше. Мин әле аларның күп кайберләрен үзем җырлаган вакытта баянчылары белән бергәләп концерт куя торган идек. Аһа, күмәклектә нәрсәдер күңелле генә эшләр эшләп була икән дигән уйлар керә башлады. Мин аларга бик зур рәхмәтле аларга. Алар мине шулай ук тормышта ничек яшәргә, үзеңне билгеләргә өйрәттеләр. Менә шушындый тормыш җайларына төшә-төшә, менә шушындый дөньяга, үзебезнең дөньяны барлыкка китерә башладым. Әдәбият өлкәсендә дә шулай ук уйландыра, уйландыра. Мин гадәттә ничек инде, гадилектә төп бөеклек диләр бит инде. Биеклеге. Үземә үк максат куям. Әйе, чыннан да гадилектә икән, нигә ниндидер бер пүчтәк кенә мәсьәләне, әйтик, җитсезлекне алып, аны ниндидер глобаль рәвештә чишеп булырга тиеш. Бу шулай итергә кирәклеген аңлыйм. Һәм шулай мин шуңа күрә мәзәкләрне конферансье өчен үземә концертларда чыгыш ясаган вакытта үземә үзем Текстлар яза башладым. Һәм ул халыкка бик ошый иде, бик ошый иде. Күп вакытта кискен шундый э, сатирик, үткен әйберләр язып, мин аны сәхнәдә бүген күрәм икән телевизорда шул җитешсезлекне, икенче көнне үк чыгыш ясыйм шул турыда. Ул сызгыру дигән анда, альтернатив дигән, сызгыру дигәнне инде бик ниле, эчтәлеге, беләсең, бик үткен булганга күрә, мине кайвакытта юлда җәяү барган, миңа каршы очраган кайвакытта шоферлар да дип китеп баралар иде автомат белән. Янәмәсе сине аталар бит моның өчен. Юк, атмыйлар, Аллага шөкер. Безнең президентыбызга да кем генә булса да матур итеп, сәнгатьчә итеп сөйли торган, үткен итеп сөйли торган, матур итеп сөйли, оста итеп сөйли белә торган артистлар карау кирәк түгелмени? Кирәк аларга да. Алар да мактаналар. Әйе, дүрт татарның бит әле безнең татарның юнәлеше ничек? Әйе бит. Бездә ни артка бару юк дип әйттеләр бит. Ә безнең президентлар аны исәпкә алып, ничектер татарның бөеклеген без 180 градуска бора алабыз да, артка бармыйбыз, тагын алга барабыз дип, әйе бит. Менә шушындый нәрсәләр, уйлар туа башлады. Шундый үткен нәрсәләр язылды. Әйтик, Брежнев булып сөйләүләрдә, аның теге нигә дөбертәп килеп төшүләр инде соңгы юлга озаткан вакытта, мин аның үз тавышы белән әле рус эстрадасында бик күп кулланылмый торган чакларда ук сөйли башлаган идем. Әйе, шулай иттереп, турысын сөйләгән вакытта халык, әлбәттә, бик ярата, бик ярата. Чөнки кем дә булса, менә дөньяга карашны, җәмгыятьтә җитешсезлекләрне әйтергә тиеш. Аны сәнгатьчә башкарырга кирәк, әлбәттә. Ә түгел анда үпкәләп, түгел анда ничектер жюри теге ачу итеп әйме сөйләү ярамый. Аны сәнгатьчә төреп бирсәң, матур иттереп, юморны, сатираны шулай ук үтә ул. Үтә. Берәү дә әйтте, әле миңа бер генә җитәкченең дә килеп, нишләп син шулай әйттең, нишләп тегеләй әйттең дип әйткәннәре юк. Гадәттә без сине аңлыйбыз, син Алмаз ялганламыйсың, син дөресен сөйлисең, син бер теге бер җирдә болай, икенче җирдә болай, хамелеон түгел син, Син әйткән, сине аңлап була, диләр. Сине аңлап була. Рәхмәт диләр үзләре үк. Мине, әлбәттә, куандыра бу нәрсә. Ләкин бит юморны сөйләгән вакытта мин менә яшьләрне әйтәсем килә. Яшьләр Алмаз Хәмзин сөйли дип, күп вакытта радиоларда әйтә, әйтәләр, Алмаз Хәмзин әйтмешли дип үз фикерләрен әйтәләр. Минем анда бернинди катнашым да юк ул фикерләргә күп вакытта. Ләкин э, шул сүзне әйтәсе килүләре минем белән бәйлеләр, әйе бит. Алай э, күп очрый ул. Э, яшьләргә әйтәсе килә, алар минем текстларны укыйлар күп вакытта, миннән сорап алалар. Миннән, Алмаз абый, без бит үзебез яза алмыйбыз инде, без бит сөйлибез генә инде, диләр. Мин, мин шул вакытта аларны хөрмәт итә башлыйм. Беләсең, алар үзләренең э, ниндидер җитешмәгән якларын күрә белүләре ул бик әйбәт. Әйе, бик әйбәт. Менә алар килә, Алмаз абый язып бирмәсеңме? Мин инде язам, язам да, анасы бик әйбәт булып чыга да, анасы бирмим дә инде. Ничек үзеңә дә кирәк, ул бит э, штучный товар, әйме, штучный товар. Э, чөнки юморны бер сөйләсәң, аны ике тапкыр, өченче тапкыр сөйләп булмый инде. Җыр гына ул. Үзенең һаман да шул җырлаган саен матур җыр икән, әйбәт җыр икән, аны гел тыңлыйсы килә. Ә юмор шундый нәрсә, штучный товар. Э, шуңа күрә э, менә аларның, яшьләрнең шундый э, үзләренә юмор язып бирүләрен, сатир язып бирүләрен телиләр, әлбәттә. Ләкин телиләр, телиләр, ләкин нигәдер түбәнчелек саныйлармы, ниндидер булдыксызларын күп вакытта күрсәтәселәре килми торгандырмы, күпләре мөрәҗәгать итми. Әлбәттә, Камил Кәримов кебекләр безнең менә дигән сатирикларыбыз бар. Нигә Камил абыйларны матур иттереп кенә, җайлап кына сорасалар? Бер дә акча сораучы юк әле. Әйе, сорамыйбыз да. Әле түлим дигән кешесе дә юк ул егетләрнең. Алалар да качалар. Ләкин аннан соң сөйлиләр. Мин кабат э, кайберләренең сөйләгәнне тыңлыйм да. Әгәр дә ишетмә, мин ишеттермичә үземнең килгәнне тыңлыйм. Алар бер вакытта авторны әйтмиләр һәм шул текстка пошлый э, ниләр, э, текстлар тыгалар. Кеше көлсен өчен. Ә, мин үземнең менә интернетта күрдем бер э, шулай ук бер э, берәү язып куйган миңа э, ниндидер бер бик шундый ямьсез поэма язганнар минем исемгә. Минем исемгә. Ни өчен кемнеңдер ачуы килгәндер, ләкин болай ачу килерлек әллә ни юк та инде кебек минем көндәш. Әгәр дә син юморда, әйтик, токмак әйтелә, Такмак язам мин күп вакытта төрттереп, әйе бит. Э, ләкин үпкәләргә кирәк түгел. Эчке дөньясы, бөек культурасы булган юморист, сатирик или анда э, зат, шәхес, ул үпкәләргә тиеш түгел. Ул үпкәгә тиеш түгел. Чөнки ул шәхесләр арасында кайный. Шәхесләр арасына керә. Әйе, бит җитешсезлеге була икән, әйе, рәхмәтен әйтсен дә, кулны кыссын да, э, матур гына әйтсен, төшереп калдыр инде ди. Ләкин төшереп калдыр инде дигән э, ул төртке куплетларда, такмакларда да бар, әйеме, соңыннан әйтәләр, ярар инде, ярар инде, Алмаз абый, давай, сөйлә инде лучше. Чөнки анда шәхесләр исемнәре яңгырый. Ул популярлык, ул реклама. Менә шу, менә шулай үзеңне шундый э, итеп тәрбияләргә кирәк. Юмор тәрбияли, юмор тәрбияли. Менә мин шуңа үкенәм бераз гына. Безнең мәктәпләрдә юмор һәм сатира белән тәрбиялә э, бирү бирә башлау кирәк. Ни өчен безнең басынкы балаларыбыз? Чөнки ул тәрбия бирелмәгән аңа. Юмор, сатира тәрбиясе кирәк. Андый тәрбия булган кешедә ул инде әйтик, начальство янына керергә бер дә куркып тормый. Калтырый безнең халык начальство янына керергә. Калтырый. Ул бит ике максат белән керергә тиеш начальствога. Бердән ул начальство, начальник менә түрәне белеп чыгарга тиеш, кем икәнен. Икенчедән, әгәр дә син бик оста э, коралланган икән юмор сатира белән, син үз эшеңне әлбәттә 100% үтәп чыгарсың. Менә бу нинди максатлар барлыкка килә. Куркып та тормыйсың, чөнки синең максатларың булган вакытта. Мин аны бик примерлар китерә алам, ләкин ул турыда сөйләмим, чөнки э, ни, шәхеснең исемен атау ничек булганын, кергәч нинди э, шәхескә кергәч ничек булып беткәнен э, мисаллар күп миндә. Мин шул эш белән эшлим дә. Шуңа күрә яшь, яшьләргә мин әйтәсем килә, менә балаларга юмор белән тәрбияли алсалар, бик әйбәт булыр иде. Керсен иде ул мәктәпкә андый бер фән керсен иде. Менә шундый теләкләрем бар. Э, әйбәттә, э, менә ул юмор сатира бит әле сиңа үзеңә бер дәва да, шифа да ул. Юмор стресслардан, җайлы котылдыра. Котылдыра дип котылып та бетмәскә, ләкин саклый, саклый. Чөнки син инде стресс алмыйсың юмор булса, чөнки син юмор кешесе алдан ук әзер нәрсәгәдер, ниндидер көтелмәгән нәрсәгә. Мин сәхнәдә әйтик, нәрсәдер сөйлим икән, мин әлбәттә залдан отклик булса, минем өчен менә дигән азык. Җавап бирергә әзер булырга тиеш син. Җавап бирергә тиеш э, репертуарың буенча да. Синең бер өч сәгатьлек репертуарың булырга тиеш. Әйбәт. Икенчедән, син укымышлы булырга тиеш. Укыган эрудированный кеше булырга тиеш. Ә болай акыл сатып, минем шикелле менә болай гына акыл сатып утырырга кирәкми. Менә сез дә аны да тагын телгә алдыгыз. Менә бездә бит инде без, мәсәлән, рус сәхнәсенә карасак, анда менә бу сәяси темаларга, икътисади темаларга юмор, сатира киң таралган. Ә менә бездә, без инде гел шулай дип әйтәбез бит инде, бездә, үзегез дә телгә алдыгыз, менә теге билдән түбән юмор дип әйтәләр. Моның сәбәбе нәрсәдә? Алынырга куркалармы, кешеләр юкмы, шәхесләр юкмы? Мин аны берничә тапкыр тиешле җирләргә тәкъдим итеп караган идем. Һәм без аны эшләп тә карадык. Ләкин акча сораучылар күп. Әйбәт. Мин аларга әйттем дә инде. Әгәр дә сезгә бу программалар, юмор программалары кирәк икән, әйбәт. Мин инде атап әйтмим, чөнки үпкәлиләр, үпкәләделәр дә инде. Үпкәләү аркасында миңа инде ачу итеп, инде мин телевидениегә дә, радиога да бераз гына керүемне туктаттылар. Мин бит анда киңәш биреп кенә әйттем. Киңәш биреп кенә. Алай булса, без менә шушындый тупикка килеп терәләчәкбез. Һәм терәлделәр, терәлдек тә. Терәлдек тә. Һәм хәзер аның чаткалары, мин әйткән вариантта эшләү чаткалары хәзер чыга башлады. Нигә аны 10-15 ел элек мин әйткән вакытта ук эшләмәскә иде? Менә хәзер тотындылар. Тотындылар. Әйбәт. Нәкъ шул юлдан мин әйткән сүзләр. Ә ләкин мин мин әйтмим анда мин ул мәсьәләдә мине э, телевидениегә теге бик үк э, яратып бетермәгәннәрен әйтүдән мин әллә ни юк күп нәрсә югалтмадым. Чөнки ул миңа барыбер инде минем исемем чыккан, халык сине беләбез ни өчен кертмәгәнне, син ни өчен күренмәгәнне беләбез без. Мин артам барыбер. Минем популярность арта. Ә менә э, әлбәттә ниндидер урысларныкы кебек әйбәт программалар эшләп була. Рәхәтләнеп була. Мин аны эшли дә алам. Мин һәр э, иҗатчыны беләм. Һәр э, оештырган вакытта да шул ук чыгымнарны да мин алардан сорамыйм. Бер нәрсә дә. Мин аларга бирәм программа, материал бирәм. Өч сәгатьлек концерт куям икән, өч, өч берәр сәгать итеп бүлеп күрсәтергә һәм сөйләтергә дә мөмкин. Радиога да алырга була, бүлеп. Бәйрәмнәр күп, ай саен бәйрәмнәргә багышлап эшләп була. Эшләп була. Монда шул хәтле кызыксын иде. Безнең язучылар да, мин аларга тема бирер идем. Алар әйт, мин алар белән сөйләштем. Ничек мин монда киерелеп сөйләшеп утырам? Мин алар белән сөйләшкәнем бар. Эй, алай булса шәп булыр юл. Нәрсә э, бирәсең заявка? Шуны язар идек диләр. Мин не көй язучыларны да җәлеп итәр идем. Шигырь язучыларны да. Әйе, шунда. Мондамы? Башкаручылары бар. Атылып торалар. Хәзер артистлар э, кая кайда менә үзләрен э, нитергә, э, күрсәтергә, халык алдында чыгыш ясарга үзләрен тәкъдим итәләр, әйме? Материал юк. Ә мин аларга бирер идем. Менә шушылай иттереп. Бу бит иҗади эш. Минем өчен беренче түгел ул. Ә мин аны режиссер буларак куяр идем дә ул әйберне. Мин режиссер беләм инде, 4 ел эшләгән все-таки театр училищесында режиссерлык булып, әй бит. Куяр идем. Һәм ни режиссерский ни бирер идем нигә телевидениегә дә. Эшләп була. Зур зыялы шундый матур тапшырулар. Шулай итеп милләтне күрсәтеп була. Шулай итеп ул безнең хәзер телевидение инде э, планета буенча күрсәтә, әйе бит. Шуңа күрә безнең Себергә баргач миңа әйтмәсләр иде. Ә мин ишетергә туры килә. Сез безне надан дип беләсез, ахры теләсә нәрсә күрсәтеп ятасыз диләр миңа. Мин әйтәм, мин эшләмим анда. Нәрсә җитми аны эшләр өчен? А? Нәрсә җитми? Җитми? Җитми. Менә нәрсә җитми? Мин менә опера юк безнең, әйме? Мин җитәкче булсам нишләр идем? Мин э, әйтик, э, безнең масса чараларында күрсәтү, тыңлату чараларын әйтик инде. Булсам җитәкче булсам болай әйтәм. Мин иҗат шәхесләрен җыеп алыр идем. Булмый җәмәгать болай. Әйтик, опера булса да. Давай либретто языр өчен кемнәр җыелышабыз? 3-4 кеше. Әйдә бер либретто, бер әйбәт кенә либретто языгыз инде бергәләшеп. Әйбәт. Түләү мәсьәләсе була. Бар аңа акча, бар. Түләү мәсьәләсе була. Композиторларны җыяр идем дә, әйдә берләшеп, бер-берегезгә үпкәләмичә, сугышмыйча, талашмыйча, килешеп, Менә дигән әйбер языгыз дип әйтер идем. Әйбер. Бер әйбер. Бер әйбер булдыру өчен, мактаныр өчен. Әйбер. Берәү, һәркем үзе булдыра алмаган очракта. Әйбер. Бездә бит бөтенесе гений. Ә получается, ничего. Получается. Телевидениедә дә шулай ук. Әйдә, Мин язганым бар иде, ни, әйтик, яңа ел тапшыруларын, э, яшерен рәвештә эчке конверт белән э, сценарийлар бирә идем мин. Беренче урын ала иде. Ләкин соңга калды дип төшерелми иде. Һәм ел саен елка янында, чыршы янында таптанып тору сәхнәдә. Соңыннан. Әйе, беләм. Андагы эшләүчеләргә дә акча түләмиләр бик үк. Әйе, бик үк түләмиләр. Э, бездә дә әйтәләр күп вакытта, бездә дә әйтәләр. Э, инде авторларга э, әйтик, түләгәнче, әйтик, үзегез языгыз материалларын диләр. Моннан әйтәләр. Әйе. Моны телевидениедә үзләренә теге ул бик күп акча бүлеп бирмиләр ич анда. Әйе, хезмәткәрләргә дә, э, шул ук сценарий язган кешегә дә, режиссерга да бик бирмиләр. Аптырагач үзләре булган, бар булган акчаны үзләре җыя инде алалар. Аларны гаеп итеп булмый ич бер нәрсә дә. Аның җәмгыяте шундый, дөньясы шундый. Менә менә хәзерге, э, мәсәлән, эстрададагы менә бу теге түбән зәвыклы юмор булуның сәбәбе нәрсә дип уйлыйсыз менә? Барыбер дә менә сәбәбе. Сәбәбе нәрсәдә? Безгә Әйе бит. Сәяси төгәл мәсьәләләр кузгатканчы, җитешсезлекләрне күрсәткәнче телевизордан, пошлость тыңлау уңайлырак безнең җәмгыятьтә. Нигә? Куркынычмы тегесе? Ул чөнки безнең җитәкчеләргә тими ул. Көләләр. Халык ни көлә янәмәсе. Бу бит уңыш түгел, көлү. Ул ничек, нәрсәдән көләсең әле? Или ул юморның начарлыгыннан көлә, әллә аптыраганнан көлә, әллә моментында көлә дә, аннан соң өенә кайткач рәнҗеп утыра. Мин шушы юморны тыңларга тиеш идемме, дип уйлап тора. Барысы да төннән. Сез үзегез әйтәсез бит, сезгә беркемнең дә сүз әйткәне булмады дисез. Әйе. Ну бит менә ул ниндидер бер уртадагы ниндидер бер тормоз бар анда, ниндидер чыгып булмый шуннан чикне. Әйе. Чыгып булмый. Бу инде әйе, дәрәҗә саклау функцияләрен үтәүче күп оешмалар бар бездә. Дәрәҗәне саклау. Алар үзләренә эш табалар. Любой ценой анда тыю, нитү. Әйтик, мин сөйләдем икән болай, ул шулай дип әйтергә теләгән, и арттырып, многократно нитеп арттырып бирергә мөмкиннәр. Берсе дә төп төгәл нәрсә белми. Интерпретация бара, нидә дә, телевидениедә әйләндереп утыралар. Кадрны бирәләр берничә сүз президентның. Шуны кырыкка әйләндерәләр. Украина болай дип әйтә, безнеке болай. Мировой масштабта бара бит ул. Ә менә шундый сүз бар бит инде, тәнкыйть кәнфит түгел ул дип инде. Менә ә сез үзегез менә үзегезгә карата әйтелгән тәнкыйтьне ничек кабул итәсез? Һәм кеше ничек кабул итәргә тиеш, ничек уйлыйсыз? Тәнкыйть мәсьәләсен, әгәр дә син инде артист икән, син язучы икән, син тәнкыйть үпкәле үпкә үпкәчел булуыңны бөтенләй ташла инде. Үпкәчеллекне. Анда бер эш тә кырып булмый. Әгәр дә син артист буласың килсә дә, язучы буласың килсә дә, әгәр сине тәнкыйтьләргә булмый. Алай. Бу синең гадәт бетергә тиеш. Син аны кабул итергә тиеш. Һәр тәнкыйть файдага сиңа. Һәр тәнкыйть. Мактау тәнкыйте дә файдага. Яманлау нидә. Син үзеңнең башың бар икән, син инде уйларга тиеш инде. Әйе, син кайда икәнеңне. Мин үземә үзем бик тәнкыйтьтә, бик тәнкыйтьтә. Мин әле, э, әйтик, әдәбият өлкәсендә үземне сынап карау позициясендә гына. Минем дусларым бар әдәбиятта, әйе бит. Алар белән фикерләшәм, аларга мин беләсәм, нәрсә әйтәләр, тыңлыйм, э, башкарам, үтим. Әйе бит. Ну, үзем дә нәрсәләрне саклыйм. Менә син кара әле. Менә миңа бер нәрсә. Э, менә бер нәрсә. Э, соңгы вакытта телевидениедә күзәтәм мин аны. Без бик нык Аллаһ Тәгаләгә таяна башладык. Бөтен нәрсәне үзебез башкармыйча гына Аллаһка тапшырабыз гел. Бөтенесе. Җырлар да шундый безнең. Барысы да Ходай кулында. Әй бит. Ну бу нәрсә безне тәрбиялиме? Безне зур җиңүләргә этәрәме мондый сүзләр? Аллаһка тапшырып яшибез. Аллаһка тапшырырга, Алла анасын э, әнкәйнең догалары җыры шулай ук, әй бит. Әнкәйнең догалары, полный текст. Не, аны бит шигырь итеп язылгандыр, ул әйбер. Җыр итеп язмагандыр аны Роберт Миңнуллин. Но җырга күчергәч, ул әллә инде икенче төрле ракурс ала. Понимаешь, җегет кеше жалынып ялварып, ташлама, әнкәй, ташлама. Бик күп Аллага таян. Алла сиңа уйласын өчен, ярдәм көтмәс өчен кул да биргән, баш та биргән. Файдалан. Ул бит ярдәм сорарга димәгән аны. Менә бу нәрсәләр, менә бик нык итәләр, җанга тияләр менә болар. Уйлаган кешегә уйларлык бик күп әйберләр бар. Менә бүгенге җәмгыятьтәге сезне иң борчыган мәсьәлә нәрсә дип әйтик менә? Бүгенге иң борчыган нәрсә беләсезме? Менә мине борчыган дип инде кызык кына мисаллар китерәм дә, шул борчый инде. Э, хәзер кисәк кенә иң борчыган нәрсә турында мин теге көне буе уйлап йөрмим. Э, шул әгәр дә Рәмис Латыпов кереп сорау алса, мин шул турыда әйтерим дигән уйлаган юк. Менә тоттың да бит әле сорап аласың миннән. Мине китереп терәдең, нәрсә әйтергә белгән юк. Э, вот. Э, беләсеңме, менә уртача зарплата хезмәт хакы бездә 35 диләр, 37 дип отчет бирәләр өскә. Нишләп соң ул минем кесәдә 15 мең булып яңгырый? Ә минем кебекләр менә бөтен шушы бина тутырук. Минем безнең илнең дәрәҗәсе аның э, менә сыйфаты дип тә әйтергә кирәк. Илнең сыйфаты, дәрәҗәсе, сыйфаты, иминлеге менә шушында, әйеме? Хөрлеге барысы да минем кесәдә бит, минем караштан чагыла. Һәм синең. Кесәңдә дә шулай ук. Миңа әйтәләр, шуның хәтле дип, әйме. Ә мин көләм генә. Мин бит шулай ук көн-төн чабам, шушыны эшләү өчен. Бездә президенттан ким түгел. Әйе. Әле миннән сорап аласың, әйе. Ә моның белән чыгарга кирәк эфирга, әйтик, чыгарасың икән. Мин бит җаваплы шулай ук. Нәрсә сөйләгәнемә. Әйе. Бер нәрсә дә артык сөйләмәдем кебек. Ләкин бар булганымны. Менә әйтәләр син ди, әйтәләр син, алма менә Ходай Тәгалә ниндә кулланасың бик. Мен әйтәм, Ходай Тәгалә мине шулай итеп барлыкка китергән, шулай сөйләсен өчен. Мин ялганламыйм, мин турысын әйтәм. Шуңа күрә ул мине саклый һәм тота кебек шикелле тоела. Ә менә сез юмор, юмор, сатира өлкәсенә керергә теләүче яшьләргә нәрсә әйтер идегез? Нәрсәгә әзер булып торырга кирәк бу өлкәгә керергә теләсә? Нәрсәгә әзер булырга? Яшьләргә бу өлкәдә, әлбәттә, яшь чагында шул пластика бар бит инде. Әле яшь чакта биеклеккә дә нык сикереп була, кеше көлә. Янга да ерак сикереп була. Аякларны да кыйшайтырга, гәүдәне дә төрле ысулларга китерергә була. Менә шушындый өлкәдә, ә фикер мәсьәләсендә тупларга кирәк белем. Тәҗрибә эштә, кешеләр белән аралашу, кешеләрне өйрәнү, җәмгыятьне өйрәнү башта. Әйе, кемнеңдер анда ил 18 яшьтә ниндидер зур олылар белә торган фикерләрне сөйләве, кемнекендер кызык итеп сөйләве нә әле ниң танау астың кипмәгән дип әйтергә сүз әйтелә андый кешеләргә. Шуңа күрә белеп сөйләсеннәр, үзене үзен үзен белсен, белдеклелеген дә исбатласын әле. Аннан соң гына сөйләргә кирәк. Укысын күп. Берсенең бит киштәсендә өендә Аның фатирлары юктыр инде аларның күбесенең, яшьләрнең. Булмый, авылдан килгән, гәрчә гадәттә яшьләр була. Киштәсе, минем бит киштә юк дип әйтергә мөмкин. Китабы юк берсенең дә өендә. Гәҗит алдырмыйлар, укымыйлар. Алай итеп кенә булмый, булмый. Укымышлы булырга кирәк. Мин үзебезнең милләткә әйтер идем, иң беренче милләт булып яшәр өчен, минем уйлавымча, зур милләт булып, танылган милләт булып, авторитетлы, абруйлы милләт булып яшәү өчен һәм сакланып калу өчен белемле булырга кирәк. Белемле булырга кирәк. Белем җыярга кирәк. Э, бер кайчан да югалмас дип уйлыйм мин андый андый затны һәр милләттә яратыр, һәр илдә хөр, э, не, күренекле шәхес булачак андый кеше. Бер дә милләткә карап тормаслар. Менә сез бер тапкыр әйткән идегез, халык бездә курка дип әйткән идегез. Менә бу нәрсәдә чагыла? Бу чагыла, минем күз алдымда чагыла ул. Менә ниндидер туп-туры шундый җегәрле генә шигырь сөйлисең, милләт горурлыгы белән күкрәк кагып сөйлисең. Әйе, ул тамашачыны күрәм, кайберләре кереп китәләр. Урындыкка мин юк идем монда. Шул хәтле сеңгән халкыбызга бу әйбер миңа күренеп тора. Ни өчен дисең син һаман, әйме? 1552 елдан бирле башка сугып торалар. Уже канга, канга сеңгән уже. Менә шул. Чынбарлыкны кабул итә алмый кеше. Курку бар. Курку бар. Канга сеңгән. Ничек бетереп була? Аны бетереп буламы? Әйтәм ич, юмор, сатира. Моңа ярдәм кирәк. Әйттем бит башта ук. Начальствога, түрәгә керү өчен юморлы ни булсаң, хайран. Сатириклар булсын дип булдырып була торган профессия түгел бит инде. Сез әйттегез менә мәктәптә тәрбияләргә дип, юмор әсәрләрен кертергә кирәкме сезнеңчә? Юк, бар бит инде түгәрәкләр бар име. Ну, болай дәрес итеп кертергә дигән сүзем алай түгел, менә түгәрәкләр бар. Махсус шундый әсәрләрне кую, әйе, махсус шигырьләрне сөйләү, махсус җырларны җырлату, аны э, ни, аннан театраль э, күренешләр ясау. Тәрбиялиме? Тәрбияли. Тәрбияли. Ни өчен КВНда тәрбияләнәләр? Күп кенә безнең э, Мәскәүнең кара син, Һәм безнең дә егетләр нидә КВНда йөргәннәр, ниндидер урыннарда ниндидер ни алып баралар. Менә мин театр училищесында укыттым. Кайберләре аны театрга, эстрадага киттеләр. Кайберләре театрда эшлиләр, ә кайберләре кибеттә саталар. Сатучы булып эшлиләр. Нишләп монда кеше күп җыелып тора дисәң, кайбер җирдә минем инде шул фикер туды. Берәр безнең училищены бетергән студент түгел микән дим. Шул сата белә, кеше җыя белә. Беләсеңме? И ул инде беркайчан да үтмәс товар сатмас. Андый кешегә үтмәс товар бирү нитми ул, әйе, бармый. Ул аны белә. Ул аны кеше алдап сатмаячак. Чөнки аның буш була сүзе. Үзе сөйләп торган. Менә шундый нәрсә. Менә вак кына мисаллар белән. Һәм бер генә сорау белән, сез ничек уйлыйсыз, безнең татарның менә дин теле югала дип әйтәбез. Сез киләчәкне ничек күрәсез? Менә ничек сакларга була бу телне дә һәм саклалачакмы безнең телебез? Тел бик матур безнең. Ул аның матурлыгын һәрвакыт, һәрдаим пропагандалап торырга кирәк. Без үзебез мисал булырга тиеш, үрнәк булырга тиеш. Менә мин һаман шул үрнәк белән. Менә мин инде мәктәпләрдә 7 ел очрашуларда йөрдем, 800 дән артык мәктәптә булганмын. Мин һәрвакыт барам, иренмим. Кыен, әлбәттә, авыр йөрергә. Әйе бит, авыр йөрергә. Өчәр мәктәп, дүртәр мәктәптә чыгыш ясыйм. Казан мәктәпләрендә чыгыш ясаган бар. Урыслашкан балаларыбыз бик күп инде, урыс телле. Әйе бит. Шунда килгән вакытта мин һәрвакыт игътибар бирәм. Шундый хулиганрак малайлар керәләр. Алар янына укытучылар утыра, башына сугарга, тәртипле утырсыннар өчен. Ә мин әйтәм, кирәкми, кирәкми. Иркен утырыгыз. Артка утыралар, котырырга алар. Шундый итеп сөйлисең, шундый итеп җырлыйсың, әйе бит. Шундый кызыклар сөйлисең, шулай балалар, программа минем махсус бар, шундый мәктәпләр өчен. 45-50 минутны бер туктаусыз. Анда табышмаклар әйтәсең, бүләкләр бирәсең, журналлар таратасың. Менә шулай итеп бүләк, бүләк һәрберсенә итеп бирәсең. Алар аларның вакыты калмый. И соңыннан, соңыннан әле генә урысча сөйләшкән малайлар миңа килеп, абый, Сезгә булышырга кирәкме? Аппаратураны чыгарыйк әле, абый. Татарча беләләр. Беләсеңме, үрнәк булырга кирәк, беренчедә. Мин бер дә яратмыйм үзебезнең татар укытучылары, татар телен укытучылары мәктәптә җомышчы булып йөргәннәре, нейме? Кайбер мәктәпләрдә бар шундый укытучылар, татар укытучылары, татар телен укыта торган, нейме? Директорны кулларында менә шулай кысып торалар. Энциклопедик белеме булган укытучылар. Менә дигән укыталар. Менә дигән дәрәҗәләре. Алар хөрмәттә. Менә шуңа күрә хөрмәттә алар һәм телебез дә хөрмәттә була. Абзый бер шигырь генә сөйли алмассың микән инде? Рәхмәт дисәм әйтер кешем юк, әйтсәм генә әти-әнигә, алар мине дөньяга тудырган, ник тудырган һәм нигә, шул турыда сөйлим мин менә. Бер җәмгыять мине үз итмәде, бер хаким дә кочып үпмәде. Кемгә куеп сөйлим башкаемны, моң-зарымны, сагыш-үпкәмне. Гомер буе шуышырга язган, очар өчен канат бирмәгән, сөзәр өчен генә мөгез куйган ахыры миңа Ходай Тәгаләм. Чыгар өчен тел кигерткән миңа, тик сүземне зәһәр итмәгән, агу түгел, бал чыгара белгән телем әл дә минем кипмәгән. Күзләрем дә минем бүтән төсле, ак дисәләр, күрәм караны, кара төсләр ак булмый бит инде, ник аларча әйтим мин, мин аны? Мин яратам горур басып йөреп, бәреп кереп түргә узуны, мин хөр күрәм дөреслекне әйтеп, егетләрчә фикер язуны, юк әйтсеннәр алай йөрмә диеп, тәртә ватып, арба җимереп, рәхәт мәллә яшәү, камыт киеп, мүкләк сыер кебек җигелеп, Юк әйтсеннәр, акыл өйрәтсеннәр, я син шулай нәрсә кырдың дип, мин әйтермен, туры сүзем белән вөҗданымны саклап калдым дип, юк әйтсеннәр, күп күрәсең диеп, күрәбез шул, сукыр түгел лә, нигә ничек газиз халкыбызның күзләреннән яше түгелә, без әйтәбез башка төсле итеп, бәхет түгел итү хакимлек, хаким булып үз халкыңның бәхете булмау бик зур фәкыйрьлек, без әйтәбез башка төсле итеп, без ут, янарбыз да сүнәрбез, без Шуышкан инде шуышырбыз. Ә сез менә без сез нишләрсез? Сез очарсыз биек болытларга, һаваланып күктә йөрерсез. Ни кыланып йөрсәгез дә өстә барыбер кайтып гүргә керерсез. Рәхмәт дисәм әйтер кешем юк. Исән түгел әти, әни дә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.